Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Тажикстанда қонақта. Тажикстан тәҗрибәсе Татарстанга нинди мөмкинлекләр ача? Айзат Шаймардан. Быелгы язда нәрсә көтәргә? Тырбатыла, ноксы була, су күтәрелә. Синоптиклар һәм коткаручылар нинди фаразлар ясый? Булар хакында тулырак Нияз Рахман. Авыл җирлегендә яшәүче 3 бала анасы социаль түләүне ала алмый. Ввиду того, что мне было отказано, единовременно выплате, я обратилась в Конституционный суд. Ни өчен Алсу Закирова закон белән каралган түләүен алу өчен судка кадәр барып җиткән? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Шишмәсе бар, суын эчеп булмый. Бу җүнсезлек булай булга тиеш түгел инде. Ни өчен Әлмәтнең данлыклы шишмәсе төзекләндерүдән соң яраксыз хәлгә килгән? Һәм кем моның өчен җавап тотачак? Филүзә Хамидуллина. Татарстан Тажикстанда сәүдә әйләнешен арттырмакчы, бу хакта бүген Рөстәм Миңнеханов әлеге республикага шикле сәфәр вакытында белдерде. Татарстан президенты яңа заводлар белән таныша, эшкуарлар белән аралаша. Ахырдан Тажикстан президенты белән очрашып, аны кунакка чакырды. Таҗик иленең тәҗрибәсе безгә никадәр кызыклы була ала? Айзат Шаймарданов. Яңгырлы көн, ләкин шат йөзләр Рөстәм Миңнехановны Дүшәмбе аэропортында кыла җәеп каршы алалар. Тажикстан үзенең җиләк-җимешләре белән генә дан тотмый, монда зур заводлар да төзелә. Менә бу Таҗик-Төрек ширкәте ачканы. Аки маркасы белән елына 500 җәмәгать транспорты, микроавтобус, йөк машиналарын җыялар. Татарстан делегациясе исә монда беренче чит ил кунагы булды. Рөстәм Миңнеханов КАМАЗ белән Аки арасында хезмәттәшлек итү юлларын өйрәнергә тәкъдим итте. Бу кабель үткәргечләр ясаучы завод Рөстәм Миңнехановка һәр эшләнмә турында бәйнә-бәйнә сөйләделәр. Татарстан белән Таҗикстан арасында сәүдә зур түгел, иң зур күрсәткечләр 2017 елда теркәлә. Ул вакытта товар әйләнеше 3 тапкырга артып, 30 миллион долларга җиткән. Ләкин узган 2018 елда сәүдә кими. Шуңа да Татарстан делегациясенең Таҗикстанга эшлекле сәфәре яңа мөмкинлекләр эзләүдә булып тора. Рөстәм Миңнеханов Таҗикстан президенты Эмомали Рахман белән очрашуда нәкъ шушы мәсьәләне күтәрде. Бүген Таҗикстанда КАМАЗ, Татнефть, Таиф, Татхимфарм препараты, Пози ширкәтләре эшли, ләкин бу гына җитми. Ике арада эшче төркем булдырырга килештеләр. Очрашу ахырында Рөстәм Миңнеханов Эмомали Рахманны Татарстанга кунакка чакырды. Таҗикстан президенты Казанда соңгы тапкыр 1000 еллык бәйрәмендә булган. Наметили планы создания постоянно действующей рабочей группы, которая будет формировать те направления, по которым будут продвигаться наши планы представителей нашего бизнеса в Республику Таджикистан. И то же самое, значит, мы активно будем привлекать представителей бизнеса Таджикистана в нашу республику. Ике республика арасында сәүдәне ничек күтәрергә мөмкин соң? Бу хакта Таҗикстан-Татарстан эшлекле форумында сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов эшмәкәрләрне Казан саммитка да чакырып кала. Президентның сәфәре шул кадәр тыгыз, ул Дүшәмбе милли китапханәнең борынгы кулъязмаларын да Иран ботаник бакчасында карарга өлгерде. Ахырдан исә милләттәшләребез белән очрашу. Таҗикстанда бүген 17 000 татар яши. Айзат Шаймарданов, Данил Филадов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Сенсациягә тиң яңалы куйламаганда көтмәгәндә бүген Казахстан президенты Нурсултан Назарбаев вазифасыннан китүе турында хәбәр итте. Мин президент буларак вәкаләтләремне туктатырга карар кылдым ди ул. Быел аның Казахстанны җитәкли башлауына 30 ел тула. Ул үз республикасының алышынмас лидеры иде. 5нче тапкыр президент итеп аны 2015 елда сайладылар. Нурсултан Назарбаевның Татарстан белән мөнәсәбәтләрендә үзгә бер җылылык бар иде. Бу ике республиканың тугандаш булуыннан бигрәк җитәкчеләр арасындагы дустана мөгалләмә белән дә бәйле. Назарбаев 90нчы еллардан соң Казанга берничә тапкыр килде. Соңгысында ул башкаланы Европаның иң матур шәһәрләренең берсе дип атый. Исегезгә төшерик, бездә Нурсултан Назарбаев исемен йөртүче урам бар. Анда узган ел бүләк итеп Казан урнаштырдылар. Узган җәй Нурсултан Назарбаев Кремльдә Рөстәм Миңнехановка достык орденын тапшырды. Безнең президент Казахстанда ноябрьдә генә булган иде. Нурсултан Назарбаев белән Минтимер Шәймиевне дә күптәнге сәяси тормыш бәйли. Алар бер чорда идарә иткән аксакал җитәкчеләр. Казахстан башлыгы Минтимер Шәриповичны гомерлек дуст дип атады.
Татарстанда құтқарушылар быелгы язны ныклы әзерлек белән каршы алырга чакыра, чөнки табигать кабаттан шаккаттырга мөмкин. Хәтта кайбер районнарны гадәттән тыш хәл режимында эшләячәк. Бүген бу хакта хөкүмәт йортында узган комиссия утырышында сөйләштеләр. Ташу кайчан төшәр, құтқарушылар елгаларны кайчан шартлата башлар һәм синоптиклар нинди фаразлар ясый. Язгы ташуның ничек куркытуын Язрахман күреп кайтты. Монда хәзер вакыт җитте су төшә. Башкаланың Константиновка бистәсендә су китү урыннарында әнә шулай кар күрә башлаганнар. Иң мөһиме зур су төшкәнче әзер булуды хезмәткәрләр. Канауның менә турбат иярен ачабыз, авызларын. Хәр бер атнадан уже булай җылтырса, су төшәргә мөҗип. Кул хезмәте белән генә башкарыла алмаган урыннарга техника җәлеп итәләр. Язгы чорда Казан бу яктан ныклап әзерләнгән. Көн саен кизү торырга 390 кеше, 137 техника һәм 147 су суырту җайланмасы бар. Язгы ташу коткаручыларны инде күптән аякка бастырды. Башкаланың Салмашы бистәсе шулай куркыныч участоклар исемлегендә инде бүген биредә Нукса елгасында чистарту эшләре алып барыла. Озакламый шулай ук су белән тулырга тиеш. Шунысын әйтергә кирәк, коткаручылар сүзләренә караганда, озакламый биредә өр-яңа күпер барлыкка киләчәк. Нәкъ менә ул су басу мәсьәләсен хәл итәргә тиеш. Нукса елгасында су басу ел саен була торган күренеш. Гадәттә ул янәшәдәге йортларга керә, бакчаларны күмә. Монда яшәүче халык һәр язны ут йотып каршы ала. Быелгы сайруча борчу тудыра ди Салмашы бистәсендә яшәүчеләр. Тырбатыгыла, Нукса була, су күтәрелә. Безгә су килә. Bütün бакчалар суга басыла. Татарстанда су астында 200-дән артык торак пункт калырга мөмкин. Бу куркыныч. Зонада яшәүчеләр саны 16 меңнән артык. Быел язын кар катламы әлегә 44 сантиметр тәшкил итә ди белгечләр. Бүген хөкүмәт йортында узган комиссия утырышында Алексей Песошин кайбер районнарны аеруча әзер булырга чакырды. Учитывая данное обстоятельство, паводок в текущем году может протекать по напряженному сценарию, и мы предлагаем указанным районам переходить в режим повышенной готовности уже с конца марта, так как вскрытие рек прогнозируется раньше нормы. Татарстан зур суга әзер ди коткаручылар. Фаҗига булдырмау өчен хәзер тиешле эшләр башкарыла. Бу шартлату буенча гына да 14 районнан гаризалар кабул итеп алганнар. Бу эшләр инде якын арада башланырга да тиеш. Барлыгы 15 мең кеше, 2 мең транспорт чарасы һәм 18 авиацион техника кулланырга исәпләре. Күперләр су астында калса, кайбер районнарга юллар үзләргә мөмкин. Опасные уровни воды ожидаются на реках. Кайбер торак пунктларда күперләр су астында калырга мөмкин. Минзәлә районында 2 авылда юллар өзелү куркынычы астында, ә анда бүген бер нәрсә дә эшләнмәгән. Һава торышына килгәндә, алдагы көннәрдә ул әллә ни сөендермәячәк ди синоптиклар. Бүгенге кояшлы көннәрдән соң буран уйнаячак. Бу районында халык инде тамам куркуга төшкән. Зур су төшкәнче ерак авылларда яшәүчеләр он, шикәр, туз, шырпы кебек көн күреш кирәк яракларын хәстәрли. Дөнья хәлен белеп булмый, барысында әзер булырга кирәк ди халык. Жить хочется же. Узган елгы ташу Кайбыш районы Борундык авылында бөтен дөньяны агызган иде. Сыерларны хәтта тракторлар белән алып чыктылар. Бу елгы яз ничек шаккатырыр, көтәргә күп калмады инде. Иң мөһиме бәла казалар гына булмасын. Ниязрахман, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көннең башка яңалыкларына күчәбез. Шиналар януы гына җитмәгән, хәзер чүплеккә төзелеш калдыклар тутыра башладылар. Бүген Түбән Каманың Прости авылы халкы юлда блокпост ясап, чүплеккә баручы машиналарны эшкә кертмәде. Калдыклар гына ташып калмыйлар, авыр машиналар авыл эченә салынган асфальтны да җимереп бетерә ди монда яшәүчеләр. Бүген бу урынга район җитәкчелеге дә чыкты. Уртак фикергә килә алдылармы? Монда бызлауыкта түгел, тышка ашка да туктамаганнар. Аларның Шүпшәр полигонына юлын Прости авылы халкы бүлә. Шуңа да машина йөртүчеләр кабинадан чыгып, юлны ачканнарын көтәргә мәҗбүр. Не их машины, это мы уже убедились, а чужие машины у нас насорили в полях, насорили в лесах. Бу хәлнең ишен ачыгарга бүген авылга район хакимиятеннән килделәр. Узган ел булай да берничә ай янып яткан чүплеккә тонналап төзелеш калдыклары ташыйлар ди халык. 15 мартта шәһәрнең гадәттән тыш хәлләрне кисәтү буенча комиссия утырышында янгыннар чиры башланыр алдыннан чүплекне грунт белән капларга карар кылган булалар. Күрәсен кемдер моннан файдаланып калырга ашыга һәм грунт астына төзелеш чүбе китерә. Чүплеккә нинди машиналарның керүен контрольгә алу өчен монда махсус пост куярга булдылар. Техниканы исемлек буенча гына кертәчәкләр. Димәк, законсыз чүп ташучыларга юл ябыла. Юл авыл халкы өчен төп проблема. Авыр машиналар асфальтны вата ди яшәүчеләр. Выбоины за 2 последних недели. Ике атна эчендә юл ярылып бетте. Көзен генә капиталь ремонт ясалган иде. Үзегез күрәсез, юлның йөрерлеге калмаган. Авылның актив кешеләре бүген үз фикерләрен җитәкчелеккә җиткерә алды. Направим всем информацию о ремонте, о ограничении и о посте контроля. Юлны ремонтларга җыеналар, ә машиналарның авырлыгын аерым контрольгә алачаклар. Шундый мәгълүматны ишеткәч, авыл халкы постны алды. КамАЗлар юлын дәвам итте.
Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Президент түләүләре тирәсендә сериал төшерерлек бәхәс чыккан. Лаеш районынан Кубаллы әни Алсу Закирова 3нче сабыена бер тапкыр бирелә торган 100 000 сумны алу өчен авыл җирлегендә яшәвен избатларга мәҗбүр. Эш бүген Конституция судына барып җитте. Исегезгә төшерәбез, Татарстан президенты карары белән яшь аналар өчен булдырылган бу матди ярдәм авыллардагы демографик хәлне яхшыртуга юнәлтелгән. Ни өчен җирле үзәк яшь анага закон белән каралган акчаны бирергә җыенмый? Ввиду того, что мне было отказано в единовременной выплате, я обратилась в Конституционный суд. Алсу Закирова бүген 9 айлык баласын калдырып Конституция судына килде. Яшь анага президент акчасын бирмиләр. Лаиш районында инде 5 ел яши, 29 яшы тулганчы 3нче баласын таба. Закон буенча аңа 100 000 сум каралган, әмма районда аны кире кагалар. Сведения подтверждающие. Закон нигезендә бу түләүне алу өчен аналар 3 елдан да ким булмаган вакыт дәвамында авыл җирлегендә яшәүләрен дәлилли торган документ тапшырырга тиеш. Шуларның берсе прописка кәгазе. Әмма төп проблема шунда, мондай документ Алсу Закировада юк. Менә ул Лаиш районы Усат бистәсендә урнашкан йорт. Моннан фатирны Алсу Закирова социаль ипотекага ала. 2014 елда алар тормыш иптәше һәм балалары белән бирегә күченәләр һәм һәр даим биредә яшәп торалар. Әмма бүгенгә кадәр яшь ана монда рәсми теркәлмәгән. Менә бу безнең балаларның уенчыклары, инде малайның, уртанчы малайның уенчыклары. Бик машиналар ярата. Алсу Закирова Лаишта теркәлмәвен булай аңлата. Безнең Усады бистәсендә мәктәп белән һәм балалар бакчасы белән проблематичны дип әйтеп була. Кемдер гомере буе шәһәрдә яшәп, авылдагы туганнарына пропискага керә дә социаль түләүне бер проблемасы сала. Ә мин авыл җирлегендә яшәп тә закон белән каралган акча өчен судлашып йөрим ди яшана. Прописка булмау социаль түләүне бирмәс өчен сәбәпме? Отсутствие такой. Рәсми теркәлмәү кеше хукукларын чикләүгә сәбәп була алмый. С таким договором согласиться нельзя, поскольку пропискасы социаль түләүне алып булмый дигән сүз дөрес түгел. Хатын-кыз авыл җирлегендә яшәвен дәлилләүче башка документларны тапшырырга хокуклы. Андыйлар Алсу Закировада бар. Аннары шулай ук минем күрше свидетельләрдән язма, кул язма. Конституция суды үз карарын бер айдан игълан итәчәк, ә май аенда Алсу Закирова шаһитлар белән бергә үз хукукын Яңа Савин районы судында якларга җыена. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Ремонттан соң тагын бер ремонт кирәк. Әлмәт халкын шәһәр үзәгендәге чишмә язмышы борчый. Аны 3 ел элек төзекләндергәннәр, тирә юнен тәртипкә китергәннәр. Тик узган ел агып чыккан суы кире керә башлый. Торбаны дөрес салмаганнар ди җирле халык һәм район хакимиятенә экологларга хат яза. Тик әлегә торба төзәтелмәгән. Шәһәр үзәгендә чишмә суын эчеп булачакмы? Фирүзә Хәмидуллина ачыклады. Менә су җыябыз. Бу суны уже уйнатмыйча эчеп булмый. Илдар Әхмәтов бу чишмәгә 40 ел буе суга йөри. Шәһәр үзәгендә яшәүчеләр өчен ул бердән-бер табигый чыганак диләр. Тик капремонттан соң су турбадан акмый, эшкә җыела башлый. Су әйбәт, но менә монда благоустройство юк инде, кирәк җүнләргә инде подходить. Машиналар монда чираттырайык. Яшьләр машина белән йөрин. Без инде менә икебезгә ике кол бутылка тотып төшәйек. Прогулка булсын дип. Хәзер төшкән юк инде. Хәзер халык шәһәрдән 10 чакрым ераклыктагы башка чишмәгә йөрергә мәҗбүр. Авыл картлары сүзләренчә, Габи чишмәсенә 100 ел Бигәш авылы барлыкка килгәннән бирле кешеләр биргә су алырга йөри торган булган. 3 ел элек чишмәне төзекләндерәләр. Мәмдә кичкенә генә күл барлыкка килә, күпер ясап куялар, әмма нәтиҗәсе генә сөендермей. Турбаны аста калдырдылар. Әнә бока ефәге агып китми суы. Су агып китсен һәм күл яшелләнмәсен өчен киңрәк турба уздырырга гына кирәк диләр. Шуны сорап берничә тапкыр халык җирле хакимияткә мөрәҗәгать итә. Экологиягә шалтыратып әйттек, экологиягә яздык. Сайт госуслуг элмәтен госуслугына шалтыраттык. Ну, пока на таком уровне. Экология департаментында безгә Габи чишмәсен моннан 3 ел элек капиталь төзелеш идарәсе заказы буенча ремонтладылар диделәр. Узган ел чишмәне торак коммуналь хуҗалык департаменты карамагына тапшырганнар. Яхшы хәлгә китергән иде ул чишмәне. Быелга инде 130 метр труба алмаштырырга кирәк. Менә хәзер көндә инде финансирование мәсьәләләрен хәл итеп маташабыз. Без бу мәсьәләне күзәтеп барачакбыз. Турбаны алыштыра башлагач та Габит буена яңадан әйләнеп кайтырга исәп. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Исегезгә төшерәбез, безнең яңалыклар хезмәтенең WhatsApp-ы бар. Яңалыкларыгыз булса, сез дә 89874200101 телефон номеры буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Хәбәрләрегезне язып калдырып, фото салсагыз да була, шулай ук видео язма куярга мөмкин.
Аларга урау юл кирәк. Залесный 2 бистәсендә яшәүчеләр машина тоткынлыгында калган. Күршедәге Салават күпере торак комплексыннан килә транспорт агымы торак пунктның тынычлыгын ала. Бистәгә терәлеп торган һәм аның аша узучы юл инде трассага әйләнде диләр. Мәсьәләне чишүне сорап хакимияткә дә, прокуратурага, кеше хукуклары буенча вәкиллеккә дә мөрәҗәгать иткәннәр. Әлегә кадәр тыныч тормыш турында хыяллары нигезсез кала. Туры юлны урау итәргә нәрсә кымачаулы? Гөлнар Сайфетдинова җавап эзләде. Күн-төне. Менә монда безнең пробка була. Юл тарыймы, тузан эченә ятабыз. Менә монда балаларның безнең детский площадка. Безнең балалар шушында чыгып та уйный алмыйлар. Балалар велосипедлар белән чыгып йөри алмыйлар. Салават күпереннән килүче машина агымы халыкның тынычлыгын алган. Тәүлегенә 2000ләп транспорт уза диләр. Юллар җимерелә, иртә-кич бистә бөкедә утыра. Менә хәзер судан кая кашырга, карга керәбез. Монда машинага юл бирергә кирәк. Бу юл безнең акчага. Үзебез салдык, үзебез ел сайын моңар щебенка салабыз. Хәзер безнең монда машина тапты. Бу Салават күпереннән килә торган юл. Менә дальше безгә менә бу юлны салып куйдылар. Җәй көнеме? Бу 2 яклы юл тротуарлар белән, на полное оборудование лежачий полицейскийлар бар. Менә шул башланган эшнең дәвамын көтә алар. Хәзергә бу яңа юл бистә уртасыннан һәм яныннан узучы тар 2 юлга тоташа. Шуның аша Салават күпереннән килүчеләр туры М7 трассасына чыга. Бу урамнан китәләр инде. Бу урам аның кеңлеге җитмәй, 2 машина каршы килсә, алар да не могут разъехаться. Теге яктан да куйсыннар ограничение, бу яктан да куйсынар ограничение. Бу юлларны, бу потокны поселокның читтән чыгарып куйсынар, анда кыр бар безнең. Посадка артына җибәрсеннәр. Машина йөртүчеләр дә мондый карарга каршы түгел. Трассага чыгуга инде ясасалар, Залесный ягына юлны киңәйтсәләр, Урау юл салу мөмкин хәлме? Район хакимиятендә бу проблеманы да яшәүчеләрнең ни теләвендә беләләр, мәсьәләнең икенче ягы бар диялар. Салават күпереннән М7 трассасына илтүче яңа юл төзелешенә килгәндә бу мәсьәләне Яшел Үзән районы хакимияте белән бергә хәл итәргә кирәк булачак. Чөнки трасса булырга мөмкин территория аларга карый. Бу юнәлештә эш башланды инде, әмма ул вакыт алырга мөмкин. Җирне муниципаль милек итеп рәсмиләштерергә кирәк. Әлегә ул юридик зат милке санала. Салават күперенә илтүче юллар кайчан төзелеп бетәр әлегә төгәллек юк, әмма аңа кадәр Залесныйга юлны ябып, аннан бистә халкына гына йөрергә рөхсәт итәргә ярамый диләр хакимияттә. Бу гомуми кулланылыштагы юл санала. Гөлнар Сайфетдинова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Күчмә медицина үзәкләре һәр районга барып җитәчәк. Безнең врачларыбыз эшне белә торган кешеләр, алар ярдәм итә торган кешеләр килерләр дә һәм ярдәм булыр. Бердәм Россия партиясының Чистойдагы утырышыннан Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Тренинглар уздырырга, һәркем белән уртак тел табарга һәм һәр чак күтәренке кәефтә булырга. Университет белеменнән икенче төрлерәк белем, ул инде безгә тормышта бик кирәк белем, кеше белән аралашышта. World Skills чемпионатына яшь тренерларны ни өчен нәкъ шушы критерийлар буенча әзерлиләр. Тулырак Руслан Судинов. Табиблар авылларга үзләре бара, тиздән республика буйлап тәгәрмәчле 4 хастахана эшли башлаячак. Бүген күчмә медицина үзәге проекты турында Чистойда Бердәм Россия партиясенең төбәк бүлеге җыелышында сөйләштеләр. Илкүләм проектларны гамәлгә ашыруда партия өлеше турында Чистойдан Фәрүзә Мәҗитова. Бүген Чистойда Бердәм Россия көннәре уза. Аның кысаларында партия әгъзалары, дәүләт советы депутатлары төрле мәсьәләләр буенча халыкны кабул итте. Район хастаханәсендә Казаннан табиблар килеп Чистойларга консультацияләр уздырды. ЗАГСта иң нык гаиләләрне кутладылар. Яруллиннар быел бергә яшәүләренең 60 еллыгын бриллиант туйларын билгеләп үтә. Сәлаховларда алтын юбилей. Замана яшьләренә үрнәк булырдай парларны Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Гаиләне саклап, җаваплы карап ул мәсьәләгә. Менә бөтенебезгә үрнәк булып яшәгәнсез, сезгә шуның өчен бик зур рәхмәт. Озак яшәү сире мәхәббәт һәм сәламәтлек диләр. Июньнән тиешле медицина ярдәме авылларга да барып җитәргә тиеш. Фирка утырышында күчмә диагностик үзәкләре турында сүз барды. Мы приобретаем 4 мобильных комплекса. Татарстанда яңа проект башлыйбыз. 4 мобиль медицина үзәге булачак. Анда барлык төр аппаратура һәм 7 төрле табиб эшләячәк. Бу яман шиш һәм йөрәк кан тамырлары авыруларын алдан кисәтү өчен ярдәм булырга тиеш. Илкүләм проектларны тормышка ашыруны Бердәм Россия партиясе үз контролендә тотачак. 12се буенча да аерым белгеч билгеләнде. Эшлекле группа оештырдык. Аның җитәкчесен Ларионова Татьяна Петровна иттереп сайладык. Бүген расладык.
Һәм анда партияның актив кешеләрен беркеттек. Без бергәләп бу эшне бер-ике кулга бер иттереп тотып, менә үзебезнең хөкүмәтебез белән бергәләп эшләргә насыйп итәбез. Әлеге проектлар өчен быел 20 миллиард сум акча бүленәчәк. Аның 14 миллиарды федераль бюджеттан, 6-сын республика өсти. Чистойдан Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Америка президенты Дональд Трамп хакимияты Азатлык радиосын ябарга тәкъдим иткән сүз Радио Свободаның 3 бүлеге турында бара. Бу Грузия, Төньяк Кавказ һәм татар-башкорт хезмәтләре. Хәбәр ителгәнчә, АКШ радиосының чит илләргә тапшырулар ясау өчен каралган бюджетын 20%-ка кыскартмакчы. Димәк, киләсе елда радиостанциягә тотылган бюджет акчасы да шактый кимергә мөмкин. WorldSkills сәләме Салихардка барып җитте. Монда бу көннәрдә Арктик мәгариф форумы бара. Шушында укыйштыру комитеты әгъзалары чемпионатта катнашачак студентлар белән аралашты. WorldSkills сәләмен 2017 елда Абу-Дабида Казанга тапшырдылар, шуннан соң Сочига китте. Аннан халыкара космик станциясенә алып бардылар. Нәтиҗәдә 20 илдә була. Россиядә байрак йөртү эстафетасы 8 августта Сахалинда башланган иде. Казанга WorldSkills чемпионатына волонтерларны әзерләргә тиешле яшь тренерлар җыелды. Россиянең 15 төбәгеннән 80 кеше килә. Аларга апрель айында 3500 волонтерны аралашырга һәм эшләргә өйрәтәчәк, әмма башта үзләрен укыталар, команда белән эшләргә өйрәтәләр. Руслан Хөснетдинов тулырак. Важно, чтобы вы начали друг с другом разговаривать. Бу волонтер академиясе лагерына җыелган яшьләр алар өчен махсус лагерь оештыралар, көн саен дәресләр. Соңрак үзләре Казанда август айында үтәчәк WorldSkills чемпионаты волонтерларын әзерләячәк. Күптәнге хыялым именно тренер булырга инде. Тренерлар минем өчен бик кызыклы, чөнки ул университет белеменнән икенче төрлерәк белем, ул инде үзгә тормышта бик кирәк белем, кеше белән аралашыш. Укырга Хабаровск өлкәсеннән үк килүчеләр бар, аларны уртак эшләр берләштерә. Такое некое счастье соединилось и моя профессиональная тренерская деятельность и волонтерство. Шәһәрләр чемпионатында волонтер буларак катнашырга теләп 89 илдән 14 мең гариза килә. Бу бер урынга 4 кеше дигән сүз, иң яшь кандидатка 13, ә иң өлкәненә 80. Әлбәттә без аларга ышанабыз, чөнки аларның теләкләре бик зур. Алар бик игътибар белән тыңлыйлар, биремнәрне бик бирелеп эшлиләр. Лагерь программасы шактый кызыклы. Яшьләр ярыш мәйданчыкларында чемпионат ачылышында катнашачак, кунакларны һәм тамашачыларның кәефен алар күтәрергә тиеш. Ключевые тренерские компетенции, которые Тренерларга чаралар үткәрергә дә, волонтерларны бәяләргә дә өйрәтәбез. Төп максат тәҗрибә бүлешү. Алар чын һөнәр осталары булып формалашырга тиеш. Әлеге укулар шимбә көнгә кадәр дәвам итәчәк. Инде уңышлы үтүчләргә махсус сертификатлар тапшырачаклар. Бу ишаратында инде апрель айында булачак волонтерлар белән эшләү хукукын бирә. Лаиш районнан Руслан Хөснетдинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Татарстан спортчылары универсиададан кайттымы әле? Беләсеңме, урамда инде яз булса да, спортчылар өчен кышкы ярышлар әле төгәлләнмәде. Красноярскидагы ярышлар төгәлләнүгә безнең спортчыларыбыз башка чит илләргә кышкы ярышларда медальләр яларга юл тотты. Кыскасылардан яңа җиңүләр көтеп калабыз. Уңышлар телибез аларга. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Концерт түгел. Мөгъҗиза. 29 март. Пирамида. Башкалардан читтә калма. Килеп күр. Апрельнең 3-сеннән 6-сына кадәр Камал театры Ярчаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрендә гастрольләрдә. Афишада иң популяр спектакльләр һәм премьералар. Билетлар Камал театры сайтында, Энергетик Мәдәният сарае һәм Халыклар иҗаты йорты кассаларында. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Шаян ТВ, Домруда 32, МТСта 558, цифрлы мультиплекста 26, Таттелекомда 23 каналда, өйдә, юлда, онлайн режимда. Шаян ТВ һәр кайда. В автоцентре «Марка» весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. 30 марта, 18:00. Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу-балет Тодес, звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте уразова.ру, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. Без возрастных ограничений. Себер трактындагы Ладыкан авто дәүләт программасын кабат эшләтеп җибәрә. Сезнең беренче гаилә автомобилегез 207,169 сумга кадәр файда белән. Программаның гамәлдә булу вакыты шикләнгән. Лада машиналары хуҗалары булырга өлгерегез. Кан авто. Себер тракты 48.
Хадж и Умра по доступным ценам от надежного хадж-оператора Думер Т-Хадж. 8 800 555 92 10. 8 800 555 92 10. За здоровьем в санаторий УВА. Скидка 10% на путевки от 6 дней. Телефон 78 05 71. Санаторий УВА ждет вас. Красноярскида узган кышкы университетда катнашкан спортчы һәм тренерлар гына түгел, хәтта волонтерлар да акчалата бүләкләргә ия булачак. Булар хакында бүген хөкүмәт йортында узган брифингта сөйләделәр. Татарстан спортчыларының уңышлары турында алдагы репортажда. Теләсән инде ярыш спортчылар тренерлар өчен генә түгел, волонтерлар өчен дә зур җаваплы вакыйга. Нәкъ менә волонтерлар спорт чарасын үткәрүче илнең йөзек кашы булып торалар. Кунакларны каршы ала, аңлата һәм узата. Оештыру эшләрендә катнаша. Красноярскида узган кышкы универсиада Татарстаннан 50 волонтер үз өлешләрен кертте. Универсиада, минемчә, ул бик истәлек, бик зур вакыйга. Халыкара студентлар уеннарында Татарстаннан 25 спортчы чыгыш ясады. Алар исәбендә 8 медаль. Призор яулаучыларга акчалата бүләкләр дә каралган. Большое достижение: 4 золота, 3 серебра, 1 бронза. Бу зур уңыш: 4 алтын медаль, 3 көмеш һәм 1 бронза. Зур ярышларда призлы урыннар яулаучы спортчыларга акчалата бүләк каралган. Күп кенә егет-кызлар хәзер төрле турнирларда, җыеннарда. Идел буе физик тәрбия, спорт һәм туризм академиясеннән кышкы универсиадада 10 спортчы чыгыш ясады. Алар арасында Казанда белем алып, халыкара ярышта башка төбәкләр данын яклаучы студентлар да бар. Татарстан бадминтончылары Россия күләмендәге ярышта призлы урыннарга күтәрелде. Бу көннәрдә Түбән Новгородта ил күләмендәге ярышлар үтте. Гомуми команда исәпләре буенча республикабыз спортчылары көмеш медальләр белән бүләкләнә. Татарстан җыелмасы составында 10 бадминтончы чыгыш ясады. Финалда безнең спортчылар Мәскәүдән килгән көндәшләренә генә оттырды. Март ахырында Казанда әлеге төр буенча ил күләмендәге ярыш узуы көтелә. Башкалабызда бу көннәрдә регби буенча ярышлар үтте. Казанның Үзәк стадиондагы җиңел атлетика манежында регби буенча Татарстан беренчелеге үтте. Онда 19 яшькә кадәр булган катнашучылар ярыша. Барлыгы 70-кә якын спортчы 6 команданы тәкъдим итте. Монда Казанның Динамо, Спектр, Ишкарланың Дракон, Чаллының Виктория, Пермьнең Витязь һәм Ижевскиның Динамо Легион клублары бар. Кискен мавыктыргыч ярышлар нәтиҗәсендә Казанның Спектр спорт мәктәбе регбичылары чемпион булып танылды. Икенче орында башкалабызның Динамо коллективы, бронза медальләр Удмуртиягә китте. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, спорт белән шөгыльләнегез һәм сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта аяз һава 6 градуска кадәр җылы. Республикабызда алмашынучан булытлы һава кичке сәгатьләрдә урыны белән карлы яңгыр явачак. Төньяк-көнчыгышта 5 градуска кадәр җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Мензелевскида шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Пәнҗешәмбе көнне циклон тәэсирендә һава шартлары бераз үзгәрә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк-көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта кичкә таба яңгыр явачак. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә температура ләни үзгәрми, җил көн яктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Температура 6 градуска кадәр. 20 март календарда бәхет көне итеп билгеләнгән. Яхшы һава торышы һәрчак бәхетле итсен иде. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292-66-77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. Җитәр авыртуга түзәргә. Доктор Остка языл. Авыртусыз һәм операцияләрдән башка умыртка баганасын һәм буыннарны дәвалау. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча гына дәваланган. Башкалабыз Казанда карлы яңгыр явачак. Температура 4 градуска кадәр. Көньяк-көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит каратыныш.
Луидор Казан автоузәге газ автомобильләрен сату һәм аларга хезмәт күрсәтү буенча Татарстанның рәсми диләре. Бары тик газ Луидор автоузәгендә өр-яңа автомобиль сатып алганда 318 мең сум акчагызны янга калдыра аласыз. Белешмәләр өчен телефон 8 800 2002 402.